Исәнмесез, кадерле пациентлар. Сезнең белән мин Мөнир Рахмаев һәм яшьлек тавышы тапшыру. Барлык эшләрегезнән читкә куеп торыгыз. Без бүген җитди тема күтәрәбез. Сәламәтлек темасын. Кем ничек җирләр белән көрәшә? Бүген шуның хакта башлап җибәрәбез. Тапшыруның күңелсез өлеше килеп җитте. Бүген безнең хит-парадтан Зөһрә Насыйпова төшеп кала. Әйтергә кирәк, Зөһрә бик озак вакыт лидерлар арасында булды. Ләкин кызганычка каршы сабылашу минуты килеп җитте. Уңышлар сиңа, Зөһрә. Пока-пока. Ак шешек аткач балан, күмелгә шигелгә ялан. Ак шешек аткач балан, күмелгә шигелгә ялан. Яшьрәк яшьтимә искән җилләр миңа сөйгәнем килә дисә. Яшьрәк яшьтимә искән җилләр миңа сөйгәнем килә дисә. Bir klip kitdi, ikincisi kildi. Dostlar, яшьлек тавышы тапшыруында премьера. Каршы алабыз. Sen yanımda bulsan, nazlarını duysan, hıyal qanatlana barı ige bulsan. Sen yanımda bulsan, nazlarını duysan, hıyal qanatlana barı ige bulsan. Nazlarını duysam, hıyal qanatlana barı ige bulsan. Sen yanımda bulsan, nazlarını duysam, hıyal qanatlana barı ige bulsan. Diləşək, biləm gün giləşək. Ol bir dügünəşək, mənim qədrimni şul şaqı diləşək. Sen yanımda bulsan, nazlarını duysam, hıyal qanatlana barı ige bulsak. Sen yanımda bulsan, nazlarını duysam, hıyal qanatlana barı ige bulsak. Sen yanımda bulsan, nazlarını duysam,
Венераның сөзі бойынша барлық ширлер туғаннан башлана. Шуңа күрә беренчедән жылы киенергә кирәк, икенчедән спорт белән шөгыльләнергә. Ә авырган хәлдә иң мөһиме 2-3 көн өйдә ятып ныклап терелергә. Венера өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 017 кодын язып җибәрегез. Бәйрәм килә безнең иләргә, яңа шатлык, бәхет алып килсен, атлык дуслар яңа үрләргә. Бәйрәм килә безгә, бәйрәм килә, шатлык белән тулсын йөрәкләр, сүнмәсен өмет шатлыклары, шынга ашсын безнең теләкләр. Жым-жым килә шыршыдагы утлары, күңелләрдә могҗиза көтә. Дус туганнар, җыелганнар бергә, күптән көткән яңа ел җитә. Бәйрәм килә безгә, бәйрәм килә, шатлык белән тулсын йөрәкләр, сүнмәсен өмет шатлыклары, шынга ашсын безнең теләкләр. Шатлык белән тулсын йөрәкләр, сүнмәсен өмет шатлыклары, шынга ашсын безнең теләкләр. Бу елның да узарсың кише, атар таңнан туар иртәләр, дәлүр бакалларны күтәрик тә, шын күңелдән телик теләкләр. Бәйрәм килә безгә, бәйрәм килә, шатлык белән тулсын йөрәкләр, сүнмәсен өмет шатлыклары, шынга ашсын безнең теләкләр. Бәйрәм килә безгә, бәйрәм килә, шатлык белән тулсын йөрәкләр, сүнмәсен өмет шатлыклары, шынга ашсын безнең теләкләр. Бәйрәм килә безгә, бәйрәм килә, шатлык белән тулсын йөрәкләр, сүнмәсен өмет шатлыклары, шынга ашсын безнең теләкләр. Сүнмәсен өмет шатлыклары, шынга ашсын безнең теләкләр, шынга ашсын безнең теләкләр. Авырмас өчен беренчедән яхшы киенергә кирәк. Шулай ук бал белән имбирле чәй ишүчеләрдән яхшы профилактика, дип сөйләде Марина Карпова. Без аңа ышанып калабыз һәм 1320 номерына тавыш 011 коды язып җибәрәбез. Сөйімді әйтмейше қала алмайым, бәхетнің ал сұлтанларын қойынында қаршылайым. Ол мені қойнар құшаққа назларыны бөлек ит
Bir yüzünün barışılısın koyanında toyan bir Sine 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 gene yakın kure yüreğim Senin varlıklı jıkandan ige elik bilmedim Sine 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 gene yakın kure yüreğim Senin varlıklı jıkandan ige elik bilmedim Jırlar jırlayın panatlanıp şün mehabet uğrunda Koşulup sayırı kışlarda bizinin barır yollarda On mini kaynar kuş yakkan mazlarını bulep İçir yüzünün barışılısın koyanında koyan bir Sine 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 gene yakın kure yüreğim Senin varlıklı jıkandan ige elik bilmedim Sine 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 gene yakın kure yüreğim Senin varlıklı jıkandan ige elik bilmedim Utlar şaşıp yanğan yürek Yalqınların juymasın Aşık bulğan yürek seni Yaratudan kıymasın Sine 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 gene yakın kure yüreğim Senin varlıklı jıkandan ige elik bilmedim Sine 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 gene yakın kure yüreğim Senin varlıklı jıkandan ige elik bilmedim Sine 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 gene yakın kure yüreğim Senin varlıklı jıkandan ige elik bilmedim Sine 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 gene yakın kure yüreğim Senin varlıklı jıkandan ige elik bilmedim Miravşa Xuzina bizga bik sirek avri ikanin siledi. Hem şuna göre nindidir sağlığı bilen beyli bulgan ısılarını ol bilmeydi. Miravşaga tavuş birirge tilesegiz, onu şigrimin numarına tavuş dip başlap 015 kodun yazıp jiberirge kirek. Susallarını basarışın düşem şişme bu yana bitlerimne şıladaman salkın şişme suna koy şişmenin şişmekeynin suları salkın iken yürekler şu basılmaz yalgın iken Dağ taşlarının arasından ulu zene yol taba Tireyakны yem getirip şiltirip şişme oğa Koy şişmenin şişmekeynin suları salkın iken yürekler şu basılmaz yalgın iken Şişme suyu canğa şifa Şişme suyu saf gümüş Küp şiberler arasında Bar bitul bizge diye Koy şişmenin şişmekeynin Suları salkın iken yürekler şu
шишмәкәйнең сулары салкын икән. Йөрәкләр, йөрәкләр шу басылмас ялкын икән. Келесі резидентқа күшкәндә біз сізге каналыбызның қуанышлы хәбәрін жеткересібіз келе. 2 апрельдә Пирамида концертлар залында TMTV каналы премиясының бүләкләү тантанасы узачак. Бу тантана татар эстрадасының артистларын бір сәхнәдә җыячак. Әлбәттә, бу тамашага кадәр әле вакыт бик күп. Шуңа күрә әйдәгез әлеге Камалияның клибына күшик. Мәхәббәт һаман бар әле. Бик еракта янган йылдыз кебек. Йөрәгемдә мәңге кал әле. Бик еракта янган йылдыз кебек. Йөрәгемдә мәңге кал әле. Бу бит безнең соңгы очрашу. Әйтелгән сүз бары яртысы. Дөрләп янган ушак ялкыныннан. Сүнми калган соңгы чаткысы. Дөрләп янган ушак ялкыныннан. Сүнми калган соңгы чаткысы. Бу яшьлекнең güzel язмышы. Берсе сөйгән саф йөрәкнең. Чарасыздан китеп барышы. Берсе сөйгән саф йөрәкнең. Чарасыздан китеп барышы. Мирхат Гайсин шир белән көрәшү уникаль рецептын сөйләп узды. Ул һәр көн иртән 1 стакан суга 1 лимон согын сыгып эчә. Аннан башка шалканда кашык белән чыкыр ясый да, шунда бал сала.
Һәм киләсе көнне иртән килеп, чыккан сокны бер чәй кашыгы күләмендә эчә. Мирхәтнең сүзе буенча бик шәп рецепт. Язып алыгыз. Ә хәзер сезнең өчен Мирхәт Гайсин. Bizning yozlar endi g'obatlanmas, yonib ketmas sunyan o'choqlar. Eslarime tushali hamon shul baxtli bizning yashoqlar. Yillar uzoq, umr keylar uzoq, hozir endi borlaymiz. Tushlarime yine qo'shaq biz o'tibdan suyulibmiz. Yillar uzoq, umr keylar uzoq, hozir endi borlaymiz. Tushlarime yine qo'shaq biz o'tibdan suyulibmiz. O'tdan seni jonim kechirsin de, o'tganlarga endi yo'l yopiq. Men baxtlilik baxtsiz bo'layim, biz yashaymiz motor bor bo'lib. Yillar uzoq, umr keylar uzoq, hozir endi borligimiz. Tushlarime yine qo'shaq biz o'tibdan suyulibmiz. Yillar uzoq, umr keylar uzoq, hozir endi borligimiz. Tushlarime yine qo'shaq biz o'tibdan suyulibmiz. Selam verip ötme yanlarımdan, yollarından yine uçratsam. Cevap vermeyen tağın ırgat, gözlerine seni karasam. Yıllar uzak, ömür keyler uzak, hazır endi borligimiz. Tushlarime yine qo'shaq biz o'tibdan suyulibmiz. Yillar uzak, umr keylar uzak, hozir endi borligimiz. Tushlarime yine qo'shaq biz o'tibdan suyulibmiz. Tushlarime yine qo'shaq biz o'tibdan suyulibmiz. Biz o'tibdan suyulibmiz. Юнусовлар ширли башласалар, шунда ук ризыкларына горчица һәм борыч кушып ашый башлыйлар. Аптекага барырга ашыкмыйлар. Халык ысуларын истәнрәк күрәләр. Миңа менә нәрсә кызык? Авырый башлагач, алар баллы ризыкларга да горчица кушалар микән? Монысы билгесез. Егетләр өчен тавышларыгызны юлларга онытмагыз. Бер бирелгән гомер кабатланмый, үткәннәргә кайту бар микән? Яшьлекләрне өзелеп сагынсак та бер сагыну
bize zor iken. Akkan sular kebek ömür uza arta kala yaşlık yılları. Barıp gelirdik bir mizgilge yok şulanın koytar yolları. Akkan sular kebek ömür uza arta kala yaşlık yılları. Barıp gelirdik bir mizgilge yok şulanın koytar yolları. Yanımızda dostlar bulğanı çaqda qoyğan ümitlerini aqlaybiz. Bu qatalı turmuş yollarında abınsaqda alğa atlaybiz. Aqqan sular kebek ömür uza arta qala yaşlık yılları. Barıp gelirdik bir mizgilge yok şulanın qaytar yolları. Aqqan sular kebek ömür uza arta qala yaşlık yılları. Barıp gelirdik bir mizgilge yok şulanın qaytar yolları. Nişegine yıllar uzıp barsa yaşlığımız qala күңелде. Selametlik bexit, saf mehabet balqıp tursun turmuş kugende. Aqqan sular kebek ömür uza arta qala yaşlık yılları. Barıp gelirdik bir mizgilge yok şulanın qaytar yolları. Aqqan sular kebek ömür uza arta qala yaşlık yılları. Barıp gelirdik bir mizgilge yok şulanın qaytar yolları. Barıp gelirdik bir mizgilge yok şulanın qaytar yolları. Yok şulanın qaytar yolları. Barıp gelirdik bir mizgilge yok şulanın qaytar yolları. Илюза Зарипова гадәттәгечә шигырь юллары белән җавап кайтарды. Җиләк, сарымсак, бал белән кышын өстәлләр тула. Әбиләрдән калган йола иң әйбәте шул була. Чаңгыда шуам, йөгерәм, тышта да әлдә уйныйм. Юк, мин бала чага түгел. Исән сау булырга телим. Афарин, Илюзаның клибы сезнең экраннарда. Рәхим итегез. Бу атнада 3нче урынны яулаучы клип. Вакыт кым сәгате сыманы ташкын елгаларда яшыга тотым булмай күннәр еллар үрә сизелмичә гомер агыла изгелектер кылып озатыгла рәхмәт тулы булган көннәренә кадерләрен белик минутларының бисмилла дип башлый теләре.
tuzak kibik Aşıkkanğa vakit jetmestey Мәңгелеккә түгел безнең йөрәк Яшибез җирдән китмәстей Изгелекләр кылыбызда тойгыла Рәхмәт тулы булган көннәренә Кадерләрен белик минутларны Бисмилла дип башлый иртәләрне Unutmuşça yakın kişilerini İn gazize diyenilerini Vakit tabik dostlar görür için Dua busken izgirlerine İzgilikler kalıbıza tıkla Rahmet dolu bulgan günlerine Kaderlerin bilik minutlarını Bismillah deyip başlayır irtelerine Kaderlerin bilik minutlarını Bismillah deyip başlayır Үткен атаның премьерасы Фарзалия һәм Денис Ибрахимовларның клибы безнең тамашачылар өчен чын-чынлап фурор булды. Төгәлрәге ул клиптагы ачыктан-ачык кадрлар. Әйтергә кирәк, җырлы-моңлы тандем талашканда гына түгел, авыру шиләрдән дә секс ярдәмендә көрәшәләр. Һәм сезгә дә шуны ук киңәш итәләр. Фарзалия һәм Денисның коды 023. Тавыш дип башлап, шушы код белән 1320 номерына SMS хәбәрләр юллагыз. Көмеш медаль иясе сезнең экраннарда. Bir tomchiday irham xotin xilliqlar bir g'adati bir Ikkovni bir butun ikkan ikkovni bir butun ikkan yurgan bir muhabbati bir ikkovni bir butun ikkan ikkovni bir butun ikkan yurgan bir muhabbati bir bu dunyoda biz tek qullar g'umdirlarning qadrin bilib so'nggi qobat yaratganiday suyib suyilib yashik so'nggi qobat yaratganiday suyib suyilib yashik
Hayat gül başlar bulup Yurtta bulur baylık mulluk Yurtta bulur baylık mulluk Mehabbet hem tatuluk Yurtta bulur baylık mulluk Yurtta bulur baylık mulluk Mehabbet hem tatuluk Bu dünyada rızkı kunak Ömürlerin kadrin beli Sılgı kabat yaratkanıday Süyüp süyülüp yaşayıp Sılgı kabat yaratkanıday Süyüp süyülüp yaşayıp Татулыққа не жетедіп Жырлап яшап ятабыз Мен хотыным, Мин ирем, мен хотыным мин иремне Үлеплер яратабыз Мен хотыным, Мин иремне, мен хотыным мин иремне Үлеплер яратабыз Bu dünyada rızkı kunak Ömürlerin kadrin beli Sılgı kabat yaratkanıday Süyüp süyülüp yaşayıp Bu dünyada rızkı kunak Ömürlerinin kadrin beli Hey! Sılgı kabat yaratkanıday Süyüp süyülüp yaşayıp Sılgı kabat yaratkanıday Süyüp süyülüp yaşayıp Süyüp süyülüp yaşayıp Регина һәм Венера Ахмеровалар авырмас өчен спорт белән шөгыльләнәләр. Җәйдән файдалы үләннәр әзерләп куялар һәм кыш буе алар белән кулланалар. Кызлар гомумән бик сирәк авырыйлар, чөнки авырыр өчен аларда вакыт юк. Игезәкләрнең коды 022. Тавыш дип башлап шушы кодны 1320 номерына язып җибәрергә онытмагыз. Иң күп тавышлар җыючы клип. Котлыйбыз! Туганны бергә җыеп бәйрәм итә торган көн. Нинди бәйрәм диясәң
Менә шулар. Резидентларыбыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. Сезнең ярдәм аларга бик тә кирәк. Шулай ук сез ВКонтакте официаль төркемебездә тавыш бирә аласыз. Актив булыгыз. Сезгә саулык, сәламәтлек теләп, мин Мөнир Рахмаев сезнең белән сау булашам. Пока. Алып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90.